Корал сатып алырга теләүчеләргә яшьләре буенча яңа чикләү кертелде. Кагыйдәләр катгыйланды. Элек лицензияны 18 яшь тулгач алып була иде. Хәзер 21 яшь тулгач кына бирелә. Корал сатуда тагын нинди чикләүләр бар, хәбәрчебез белеште. Коралга лицензия алу өчен бу имтиханга 18 яшьлек егетләр даими рәвештә килә иде. Хәзер 21 яшькә кадәр чикләүләр кертелде. Россиядә кагыйдәләр катгыйланды. Возрастной ценз на приобретение оружия изменен с 18 лет до 21. Коралга лицензия алу яшы үзгәрде. Хәзер коралга лицензия 21 яшен тутырган кешеләргә генә бирелә. Бу коралның барлык төрләренә дә кагыла. Корал турында федераль законга үзгәрешләр үз көченә керде. Төп яңалык лицензия бирү яшенең артуы. Башка чикләүләр дә бар. Яңа төзәтмәләр лицензияләү процедурасын катгыйландырды. Корал бирү тыелган затлар исемлеге дә киңәйтелде. Төзәтмәләр аңлы рәвештә авыр җинаятьләр өчен хөкем ителгән һәм башка хокук бозган затларга кагыла. Республикада 75 меңгә якын утлы корал теркелгән. Хуҗаларына килгәндә, булар 44 500 кеше. По всей России эта проверка проводится ежегодно. В этом году всех владельцев проверяем. Россиядә бердәм кагыйдәләр саклана, ел сайын тикшерәбез. Быел коралы булучыларның 70% тикшерелгән. Яңа кагыйдәләргә мондый аңлатма биреп була. Кече коралдан күп кеше файдалана алмый. Искәрмәләр дә бар. Армиядә хезмәт иткән яки итүче, хәрби оешмаларда эшләүче 18 яшьлек егетләр үз коралларын булдыра ала. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Струминский, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.